Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Bugün сөйләшеп китәсе сүзебез, Аллаһ насыйп итсә, булар бер-беребезгә ярдәм турында һәм мөселман кешеләренә ярдәм итү турында. Шуннан да бер-беребезгә ярдәм итмичә бер нәрсә дә бармый, бер нәрсә дә эшли алмыйбыз. Бер-беребезгә ярдәм итсәк, әллә нинди зур үрләргә һәм дәрәҗәләргә ирешә алабыз. Muhterem kardeşler. Bu dünyada әгәр дә белсәк шулай бит, беркемнең дә эше аның үзе белән генә бара торган түгел. Бар кешеләр шулай бит, мәсәлән, бизнесменнар, бар политиклар дип әйтик инде, бар әйтик анда актерлар, җырчылар шул ук. Әгәр дә алардан сорасаң, син ничек менә шушы дәрәҗәгә ирештең дисәң, алар бит берсе дә әйтми. Мин бик күп эшләдем, менә шуның белән ирештем. Бу ялган. Аларга ярдәм итүче кеше була. Хәтта менә мәсәлән мин үземнең дә менә шушы дин юлына басып киткән вакытта кемдә булса ярдәм итте шулай бит. Ярдәм итте. Дин юлына басарга мәчеттә эшләргә уемда да юк иде. Шушы мәдрәсәнең ректоры мине алып барды мөхтәсиб янына, менә безнең шәкертебез укып бетерде, аңа берәр эш булмас микән дип алып килде. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бер-беребезгә һәр барчабызның да ярдәм иткән чираклары бар. Һәр барчабызның да. Һәр барчабызның да кемдер алып килгән, кемдер булышкан, кемдер күрсәткән. Менә шуңа күрә дә бу дөнья бара бер-береңгә ярдәм итү белән. Бер-береңгә шулай бит инде юл күрсәтү белән. Әгәр дә шушы ярдәм булмаса бер-береңгә, беркем бер нәрсәгә дә ирешә алмас иде. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнар арасында шушы ярдәмчеллек ул тагын да зуррак, тагын да шулай бит күбрәк булырга тиеш. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шундый бер безгә аятын әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзенең малларын ди, Аллаһ юлына тоткан кешеләр ди, алар җиргә бер ырылык утырткан кебек ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә юлына, Аллаһ Тәгаләнең юлы теләсә кайсы изге эш. Теләсә кайсы изге эш ул Аллаһ Тәгаләнең юлы. Ислам дине таратасыңмы син? Китап бастырасыңмы син? Берәр шәкерткә шулай бит ярдәм итәсеңме? Яки үзең син шәкертме укыйсыңмы шулай бит? Я булмаса, мөселман кардәшеңгә ярдәм итәсеңме? Аның эшләре белән чабып йөрисеңме? Һәр барчасы да Аллаһның юлы булар бөтенесе. Аллаһ Тәгалә юлына кем дә кем үзенең малын тота ди, ул җиргә бер ырылык утырткан кебек булар ди. Шушы ырылыктан чыга ди 7 башак. Һәр бер башакта 100 ырылык ди. Ягъни син бүген менә мәсәлән бер ырылык утыртасың икән, шуннан чыга 7 башак, һәр бер башакта 100 ырылык. 700 тапкыр синең утыртканың арта, утыртканың күбәя. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда һәр бер нәрсәне дә арттырып бирә. Менә бу дөнья шулай. Бөтен нәрсә дә арттырыла бу дөньяда. Әйтик, мәсәлән, бер борчак утыртасың икән, аннан сабак чыга. Ул сабакта ничә кузак була? Борчакның шулай бит инде башак димәләр, кузак диләр. Ничә кузак була һәм анда күпме борчак? Бер ырылыктан. Бер сарык алсаң, икене бәтили. Ичендә бәтиләргә мөмкин. Ел сайын, ярты ел сайын бәтиләп тора сарык. Һәр бер нәрсә бу дөньяда арта. Менә изгелек тә шулай. Изгелек тә бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр, арта. Бу дөньяның кануны шундый. Аллаһ Тәгалә әйтә, изгелек кылган сайын изгелек чыга. Әмма начарлык кылган сайын начарлык арта. Шуңа күрә безнең динебездә хәтта начарлык кылсалар да сиңа карата яхшылык кылырга кирәк. Чөнки ул кылган начарлык начарлыкны арттыра, син кылган изгелек изгелекне арттыра, яхшылыкны арттыра. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ юлында сез тотасыз икән малларыгызны ди, бер изгелек ул сезгә 700 булып әйләнеп кайта ди. 700 булып әйләнеп кайта. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, һәр барчабыз өчен дә бик кызык шулай бит. Бөтенебезгә дә кызык безнең малыбызны арттыру. Үзебезнең нидер бер әйбәт-әйберебезне арттыру 700 тапкырга. Әйбәт булыр иде шулай бит. Хәзер син әйтик анда 10 мең зарплата аласың икән, әзрәк безгә 7 миллион зарплата алу
Начар түгел шулай бит. 700 тапкырга арттыру аны начар әйбер түгел ул. Беребезгә дә. Дурак түгел бит, акчаны саный беләбез. Менә монда мөхтәрәм кардәшләр, изгелек тә шулай. Аллаһ Тәгалә юлында кылган изгелек тә Аллаһ Тәгалә әйтә, ул артып тора ди. Мөхтәрәм кардәшләр, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, теләгән кешегә мин тагын арттырам ди. Теләгән кешемә ди, тагын арттырам әле ди. Әгәр дә кирәк дип тапсам ди. Менә шуның эчендә, әлбәттә, бу безнең эчендә бер файдалы чакыру булып тора. Аллаһ Тәгалә юлына изгелек кылырга, ярдәмләшергә һәм шулай бит инде үзебезнең көчебезне түгәргә. Икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ют'имуна аля хуббихи ат-та'ама мискина ва ятима ва асира. Кемнәр? Бу мөселманнар, мөэминнәр, иманлы кешеләр ди. Яратсалар да малларын мискин, ятим, фәкыйрьләрне ашаталар ди. Үзләре яраталар шушы малны, ләкин үзләре аны кешегә бирәләр. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит кешегә ярдәм иткән вакытта, әлбәттә, без ничек ярдәм итәргә өйрәнгәнбез? Вакыт булганда. Әйтик, мәсәлән, урамда бер кеше китеп бара. Бер иностранец. Шулай бит килә дә сорый. Бу урам кая ди? Син бит аны кулыннан алып барып, ул урамга кертмисең. Шулай бит. Без нишлибез? Максимум нишлибез? Без аңа аңлатабыз. Так, менә монда барасың, ну каян белсен, чит шәһәрдә кая барырга кирәк икән. Шулай бит. Менә үзегезнең күз алдына китерегез. Германияга килеп төшәсез, немецчә белмисез, англичә белмисез. Сорыйсыз да шулай бит. Ул сиңа аңлата инде. Монда бар. Син сөйлисең инде аңа. Рәхмәт дисең инде шулай бит. Рәхмәт дисең дә, данке шон дисең дә китеп барасың инде дальше. Нәрсә дисең? Бер әгәр дә шунда сине берәрсе кулыңнан алып барса, күрсәтсә, менә шушында ул дисә, ничек күңелле булыр иде. Менә мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кешеләр, алар вакытлары булганда гына түгел, үзләренең кысрыклы булса да, үзләренең эшләрен калдырып торып, үзләренә дигәнне калдырып торып, кешегә ярдәм итәләр. Бу аятта сүз бара, үзләре яраткан ризыкны кешегә бирә дигән сүз. Әмма ул ризык турында гына сүз бармый монда. Монда сүз бара, гомумән, үзең яраткан әйберне кешегә бирү. Синең вакытың бар, аның да вакыты шулай бит. Әмма син үз вакытыңны куеп торып, син аңа ярдәм итәсең. Аның янында буласың. Кешегә үзеңнең вакытыңны багышлыйсың, малыңны багышлыйсың. Үзең шушы әйберне ярата тор. Менә бу чын иманлы кешеләр ди. Инде Аллаһ Тәгалә әйтә. Иннама нутгимукум ливаджхиллахи ла нуриду минкум джазаа ва ла шукура. Менә шушы кешегә ярдәм иткән кеше нәрсә ди? Безгә сездән бер нәрсә кирәк түгел ди. Без Аллаһ ризалыгы өчен моны эшлибез ди. Ягъни иманлы кеше ярдәм итә, сине ризыкландыра, шулай бит, сиңа булыша, һәм әйтә, миңа синнән бер нәрсә кирәк түгел ди. Менә бу дөньяда без күбебез ярдәм аларга куркабыз. Әгәр сиңа берәрсе ярдәм итә башласа, всё. Значит, кайчанда булса кайтарып бирергә туры киләчәк. Бигрәк тә эштә, мәсәлән, начальник сине чакырып ала да, вот мен сине премияларга булдым әле, за счет фирмы, ял итәргә барып кайтырсың, сразу безнең башка килеп бәрә. Так. Хәзер мен бер тапкыр ял итәргә барып кайтам да, 10 ел отпусксыз эшлим ди. Шулай. Хәзер мен бер премия алам да, кылга әйләнәм ди. Шулай бит. Сразу башта безнең шундый фикер килә. Без нәрсә дибез? Юк, рәхмәт, булай нормально, кирәк түгел шулай бит инде. Әмма Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен эшләгән кеше миңа синнән бер нәрсә кирәк түгел. Бер нәрсә кирәк түгел, акчаң да кирәк түгел, хәтта рәхмәтең дә кирәк түгел. Джазаа ва ла шукура. Акчаң да кирәк түгел, рәхмәтең дә кирәк түгел. Синең сүзләрең миңа кирәк түгел. Бетте. Менә мин сиңа ярдәм итәм дә, мин сине онытам. Минем бөтен эшләгән максатым ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Чөнки мин синнән көтмим аны. Мин көтәм Аллаһ Тәгаләдән. Менә мөхтәрәм кардәшләр, кешегә ярдәм кылырга теләгән кешенең, шулай бит, иманлы кешенең халәте. Беренчедән, ул үзе яраткан әйберне бирә. Икенчедән, ул синнән бер нәрсә дә көтми, моны биргәннән соң. Бер нәрсә кирәкми аңа, Аллаһ ризалыгы өчен эшли. Яратмаган әйберне бирергә ул бик җиңел шулай бит. Бик җиңел яратмаган. Аны киресенчә син аны бирәсең. Мусордан кытылырга кирәк бит. Балконны бушатырга кирәк, сарайны бушатырга кирәк. Шулай. Мусордан кытылырга кирәк. Миңа берсендә бер кеше әйтә, әйдә, мин сиңа машина бүләк итәм ди.
Ака машинасы. Ул чын күңелдән инде изге теләк белән шулай бит инде. Ака машинасы, мен аны карадым, ака машинасы. Бәясе где-то бер 7 меңлек машина иде инде ул. Аның двигателенә ремонт кирәк 13 меңлек. То есть кеше, например, сиңа кирәкмәгән әйберне бирергә була шулай бит инде. Кирәкмәгән әйберне сиңа бирергә мөмкин кеше. Ләкин мин ул машинаны алдым. Кеше бирергә тели бит инде, шулай бит. Ул инде бөтен башымны аша бетерде. Менә сиңа ярдәм итәргә телим дип ярар, алдым. 13 меңгә ремонт ясадым машинага. Ул тегенең күңеле төшмәсен дип инде. Ул җөрми торган машина иде. Аннан соң 7 меңгә саттым. Машинаны. Шуннан соң әйтәм, миңа бүтән бүләкләр кирәкми, рәхмәт. Теге нитмәгез, азапланмагыз, шулай бит, теге борчылмагыз дип инде шулайрак дип әйттем. Кешенең шулай бит күңеле изге күңел. Әмма кешегә изгелек кылган вакытта шулай бит инде син ярдәм итәргә тырыш, бирергә тырыш. Үзең яраткан әйберне. Үзеңә кирәк булган әйбер, димәк ул кешегә дә кирәк. Менә бу принцибы. Иманлы кешегә ярдәм итәргә теләгән кешенең шулай бит. Үзе яратканны, кирәкне бирә һәм синнән бер нәрсә дә көтми. Синнән бер нинди рәхмәтен дә көтми. Мөхтәрәм кардәшләр, инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер хадисендә әйтелә: "Кала أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله من حضر الجنة." Нинди дә булса бер мөселман ди, бер мөселманны киендерсә ди, шәрә мөселманны киендерсә ди, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәт киемнәрен бирер ди. Җәннәт киемнәрен бирер ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, без кешегә ярдәм иткән вакытта барбер безнең шундый бер, русча әйтсәк, меркантильный бер интерес бар инде ул. Шулай бит. Миңа нәрсә дә булса булыр микән моңа дисең инде. Кай вакытта бит Аллаһ Тәгаләгә әйтеп тә куясың әле, теге ачу килгән вакытта: "Я Рабби, мин күп изгелек кылам, ә мин нәрсә соң монда миңа шулай бит. Беркем изгелек кылмый миңа. Миңа китереп бирмиләр бит" дип, шулай дип кайчакта әйтеп тә куясың. Һәрбер кеше дә нәрсәдер өмет итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм вәгъдә итә: "Әгәр дә син берәр мөселман кешесен киендерсәң ди, Аллаһ Тәгалә сиңа җәннәт киемен киендерә ди." Мөхтәрәм кардәшләр, җәннәт киеме ул бу дөнья киеменә караганда әйбәтрәк. Иманлы кеше шуңа күрә бу дөньяда кылган изгелекләренең рәхәтен күрмәсә дә, ул белә ул җәннәттә булачагын. Менә безнең сахабәләребез радиллаһу анһум күп изгелек кылып кешеләргә шулай бит. Ә үзләрендә аларның бер нәрсәсе дә булмаган. Бер нәрсәсе булмаган үзләренең. Кием тиге алмаганнар үзләренә. Әлеге дә баягы Гомар радиллаһу анһуның шулай бит халиф булганда, халиф, ил патшасы, халиф 12 җамавы булган киемендә. 12 җамавы. Безнең хәзер беребездә дә андый җамау юк. Хәзер эшкә кия торган киемдә дә җамау юк безнең. Әйтмибез инде теге яхшы кием турында. Эшкә кия торган киемдә дә безнең хәзер җамау юк. Әмма аның халиф булганда 12 җамавы булган киемендә. Аллаһ Тәгалә нишләп бирмәгән аларга? Алар кешегә ярдәм итмәгәнмени? Алар изгелек кылмаганмыни? Әлбәттә кылганнар. Әмма Аллаһ Тәгалә аларга әзерләп куйган башка җирдә. Башка җирдә әҗерләгән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуңа күрә әйтә: "Әйиб ди, сез кешегә ярдәм итәсез ди, әмма аның ярдәмен сез күрәчәксез җәннәттә иң зур ярдәмен ди. Бу дөньяда гына түгел ди." Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва айюма муслим атгама муслиман ала жугин атгамаху Аллаһу мин фимарил җанна." Кемдә кем бер мөмин мөселман кешесен ашатса ди, Аллаһ Тәгалә аны җәннәт ризыкларыннан ашата ди. Шул кешене ди. Җәннәт ризыкларыннан ашау дигән сүз димәк анда керү дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр. Җәннәт суларын эчү димәк анда керү дигән сүз. Ә бу үз чиратында бу дөньядагы ризыкка караганда әйбәтрәк. Бу дөньядагы ризык җәннәт ризыгы түгел. Бу дөньядагы ризыкны ашасаң, эш китә. Нәрсәне генә ашасаң, тәмле әйберне ашасаң, күп ашасаң эш китә. Шулай бит. Эш авырта башлый. Бөтен тәмле әйбердән безнең авыру килеп чыга. Конфетны күп ашыйсыңмы, шоколадны ашыйсыңмы, баллы әйберләрне ашыйсыңмы шулай. Бөтенесеннән авыру килеп чыга аларның. Бөтенесеннән.
Әгәр карап карасаң шулай да врачларның әйткән сүзләреннән бөтен ризык та зыянлы. Ул дөрестән дә шулай. Бу дөньядагы ризык ул бөтенесе зыянлы. Аның бөтенесенең бар, русча әйтсәк шулай, побочный эффект. Бөтен ризыктан да. Барыбер кайсыдыр җиренә авырттыра ул. Күп ашыйсың сияны, әзрәк ашала шунда, эше бетми, әмма җәннәт ризыгы андый түгел. Шуңа күрә дә бу дөньяда син биргән шушы мискин ризык теге дөньяда җәннәт ризыгы була. Аннан тышка йөрмисең ул җәннәт ризыгыннан. Туалетка йөрүсе юк җәннәттә. Шулай бит. Аннан тышка йөрмисең. Менә ул шуның кадәр файдалы организмга сеңгәп бетә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә җәннәт ризыкларын бирә бу дөньяда ашатсак, мөселманнарны ди. وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله عز وجل من الرحيق المختوم. Әгәр дә бер мөселманны без бу дөньяда су белән эчерсәк, эчәсе килгән мөселманны шулай бит. Аллаһ Тәгалә безгә җәннәттәге шулай бит инде махсус ябыштырылып куелган шешәдән ачып эчемлекләр, җәннәт эчемлекләрен эчертәләр. Рахиқул махтум ул запечатанный, шулай ябыштырылып куелган. Анда бирка тора, ябыштырылган, ул безне көтә. Аның күпме торган ул анда, бер Алла белә. Ничә йөз мең ел шулай бит выдержки. Синең өчен генә ачылганнан соң. Шунда җәннәткә кергәннән соң шушы эчемлекләрне сиңа эчерәләр ди мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу әлбәттә инде хәерлерәк бу дөньяда гына караганда. Бу дөньяда су эчү бер караганда проблема түгел хәзер. Су бар. Әмма эчәсе килгән кешеләргә су бирү ул бик мөһим әйбер. Әйтик, мәсәлән, савапны ничек эшләргә була? Элементар рәвештә, менә шундый бар урыннар шулай бит инде мөселман дәүләтләрендә пробкада су таратып бирәләр. Менә кеше пробкада утыра. Ул ала да шулай бит шешә манда ниме ала да кешегә су салып бирә. Кеше бит пробкада утыра. Бөтен кешенең үзе белән суы юк. Ул машинаны ташлап чыгып су эчәргә китә алмый бит инде. Седә чәсе килә. Менә сиңа савап шулай бит. Без андый эшне эшләргә уялабыз. Савап эшләргә уялабыз без. Әллә эшлисебез килми, әллә ихтибар итмибез. Әмма теләсә кая мондый савапны эшләргә була. Әйтик, эссе көннәрдә, җылы якларда чиләк белән капка төбенә су куялар. Бу Үзбәкстан якларында, Таҗикстан якларында. Чиләк белән су алып чыгып куялар да, киткән бер кеше шуннан алып эчеп китә. Стаканның чашкасын куйган, алып эчеп китә шулай бит. Менә син хәзерге вакытта су эчәм дисәң дә, шәһәрдә бит булай гына эчеп булмый, сатып алырга кирәк аны. Әлеге дә баягы. Әлбәттә, сезгә эчәсе килеп идә яткан кешеләр юк, инде торган кешенең суы бар инде, агып тора краннан шулай бит. Хлорлы булса да эчәсең инде. Әмма шундый очраклар бар, шундый урыннар бар, кешегә, мөхтәрәм кардәшләр, су эчәргә тәкъдим итәргә мөмкин. Менә шундый мөмкинчелекне эзләргә кирәк. Табырга кирәк, һәм кешеләргә ярдәм итәргә кирәк, һәм Аллаһ Тәгалә синең үзеңнән ансын эчертә. Синең үзеңнән эчәргә Аллаһ Тәгалә ризыкларыңны һәм суларыңны бирә җәннәтләрдә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр бер-береңә ярдәм итү. Һәм дә инде изгелек кылуга этәрә торган аятлар һәм хадисләр. Әлбәттә, аяк астында изгелек. Изгелекне без теләсә кайда эшли алабыз. Һәрберебез бер-беребезгә изгелек эшли алабыз. Бары тик теләк кенә кирәк, һәм аның мөхтәрәм кардәшләр нәтиҗәсе әйтеп бетергесез бик зур. Инде иншаллаһ рус теленә дә күчеп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о взаимопомощи, то есть помощи друг другу. По-татарски я уже сказал, действительно, в этой жизни без помощи кого-либо мы ничего достичь не можем. Нам всем когда-либо кто-либо помогает, либо помогал. Всегда так. Не было такого. Помогают и по учебе, помогают и по работе, кого-то на работу привели, кому-то путь подсказали, кому-то устроили, как говорится, да? Все равно мы кому-то благодарны в этом мире. Чем больше помощников, чем больше мы помогаем друг другу, тем удачнее у нас идут дела. Не секрет, дорогие друзья. Я вот наблюдаю за Голливудом. За Голливудом просто наблюдаю. И замечаю, что есть очень такие неудачные актеры там. Ну, таланта нет особого, да, там. Но благодаря своим связям, друзьям, им дают какие-то хорошие роли. Им дают какие-то хорошие возможности, и они тем самым потом выходят вперед. Не за счет своего таланта, а за счет помощи. Даже вот один еврей сказал:
Если я, говорит, приезжаю в какой-нибудь чужой город, мне достаточно найти там другого еврея. И у меня все будет. Жилье, будет у меня работа, все, говорит, у меня будет. Понимаете? Вот это действительно исламский смысл взаимопомощи. Вот было бы у нас так, да? Мусульманин поехал куда-нибудь, нашел там другого мусульманина, у него все есть. А ведь это было, когда мухаджиры, когда мекканские мусульмане приехали в Медину, у них сразу все было. Им сразу же дали половину дома. Даже сахабы что сказали ансары? Давай, у меня, говорит, 2 жены, одну разведу, женись на одной. Да? Женись на одной. Я ее разведу, женись на одной. Выбери, да, какую хочешь, выбери. Конечно, если бы нам сказали, мы бы похоже развели, да? Выбери сам, то есть, да? Пожалуйста, у меня, говорит, есть сад, ансары говорят, я поделю, половина будет тебе, половину мне. Пожалуйста, у тебя все есть. Ты пришел в чужой город, а у тебя уже все есть, все схвачено. У мусульман, к сожалению, не у всех так сейчас. Хотя должно быть именно так. Должно быть именно так. Мусульманин устроился куда-нибудь на работу, сразу подтягивает других братьев-мусульман. Если где-то какая-то, то есть нужна, требуется помощь, ты сразу же должен помогать. Мне вот очень нравится группа, есть WhatsApp. Там есть услуги для мусульман, специально такая группа, помогают друг другу. То есть, например, один спрашивает, есть ли из вас кто-нибудь, кто занимается там ремонтом машин? Ну, возможно, там нет никого, кто занимается, но он скидывает номер того, кто занимается. Он не просто безразлично остается к этому, да? Если среди вас, например, там установщики дверей, окон, например, да? Даже был вопрос, есть ли среди вас тот, кто занимается цементом? Я сам цементом не занимаюсь, но я знаю одного человека, кто занимается цементом. Я скинул его номер. То есть вот так вот друзья, мусульмане помогают друг другу. Это очень хорошая группа. Вот это и есть смысл ислама, когда мусульман много, и они друг другу помогают. Очень мне понравилось, когда вот Рафаэль рассказывал. Я, говорит, поехал в Самару, если не ошибаюсь, там с одним мусульманином познакомился, там уже есть и жилье, все, встретили, накормили, все. Вот это здорово, вот это здорово, вот это по-мусульмански. И поэтому, дорогие друзья, это действительно взаимопомощь, когда мусульмане помогают друг другу, и как раз об этом идет сегодня речь. Когда к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, ходили и о чем-то спрашивали, он никогда не говорил «нет». Он никогда не говорил «нет». Он всегда как-то старался помочь. Сейчас у современного человека, если у него спрашивают помощь, первый ответ какой? «Нет, не могу». «Нет, не могу». Потом, когда второй раз спрашиваешь, он начинает думать и в итоге помогает. Но он же изначально, значит, мог. Почему он сказал «нет, не могу»? Потому что у него нет желания даже подумать или что-либо сделать. Он даже тебе не советует, там, я сам, к сожалению, вот не могу, но ты вот так вот туда обратись, вот сюда обратись, давай я вот тебя там подвезу, там, вот со своей стороны я могу вот это сделать там и так далее. Никто не хочет думать друг о друге. Хотя смысл твоей удачи, это как раз в этом и заключается. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, когда ты помогаешь брату-мусульманину, Аллах Тааля помогает тебе. Когда ты решаешь дела брата-мусульманина, Аллах Тааля решает твои дела. А ведь есть у нас у каждого есть нерешаемые какие-то дела, проблемы. И Аллах Тааля сам начинает их решать. Также пророк, саллаллаху алейхи говорил, «Адгимуль джа'я ва'удуль марид ва факкуль гани». Кормите голодных, посещайте больных и освобождайте рабов. Говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. 3 вещи, которые мы помогаем друг другу поддерживать отношения, вот этими 3 вещами. Но сейчас, альхамдулилля, таких голодных людей нет. Вот больных, к сожалению, мы перестали навещать. Мы же тоже болеем, и во время болезни друг друга уже не навещаем, честно говоря. Очень редко где это сейчас можно отследить. Ну и, естественно, сейчас рабов нет. Рабов, да? Кого освобождать? Освобождать нужно тех, кто в кредитах. Вот это рабство.
Это современное рабство 21 века. Есть мусульмане, которые когда-то брали кредит, сейчас они хотят освободиться от этого, им надо реально помочь. Иначе они сами не могут оттуда выбраться. Это рабство. Они сами себе не принадлежат. Ведь рабство что такое? Когда ты сам себе не принадлежишь. И здесь то же самое. За границу не выпускают, дом свой продать не можешь, залоги, все. Машина не можешь купить или не можешь продать. Все, у тебя нет ничего. Сам себе ты не принадлежишь. В любой момент тебя еще могут прийти заявиться домой. Сейчас судебные приставы могут без твоего разрешения и даже когда тебя нет дома, врываться в твой дом. То есть у тебя нет ничего, ты ничем не защищен. Таких людей надо освобождать от рабства. Это тоже рабство, дорогие друзья. И поэтому сегодня вот как раз утром по WhatsApp скинули хадис по сегодняшней нашей теме. Наилучший из людей тот, кто помогает своим братьям-мусульманам. Какую помощь? Оплачивает долг ихний, если у них есть долг. Решает их проблему, если у них есть какие-то проблемы. Или же просто развеет их печаль. Просто развеет их печаль. Ведь действительно, есть мусульмане, которые... Вот, например, мы не можем помочь материально или физически. Но мы можем поднять настроение друг другу. Можем ведь? Можем. Мы можем выслушать друг друга? Можем. Тоже можем. Просто иногда помолчав, послушать кого-нибудь – это тоже помощь. Даже больной человек способен это сделать. Когда ты приходишь к больному человеку, этот больной человек, если он не жалуется, с ним очень приятно сидеть. Никто никуда не спешит, ему он тоже тем более, да? Сидите, разговаривайте. И он тебя слушает, и он тебе помогает. Вместо того, чтобы ты ему помочь, он тебе помогает. А у нас иногда по-другому получается. К больному приходишь каким намерением? Вот я пришел, может, он тоже ко мне придет. Какой-то такой немножко корыстный интерес. Или же больной, когда к нему приходит, начинает жаловаться. Тут болит, там болит, врач плохой, медсестра плохая, уколы больные, все надо покупать, деньги на все тратишь. От этого больного быстрее надо убегать, да? Может, он даже и не требует от тебя ничего, но такое ощущение, что он хочет от тебя что-то, да? Поэтому вот ты к нему уже в другой раз не придешь. СМС-ку просто пошлешь, выздоравливай и смайлик. Вот поэтому, дорогие друзья, очень важно действительно помогать друг другу, чем мы можем. А можем, каждый из нас чем-то может. Я же говорю, даже поднять настроение. Даже поднять настроение. Также, если ты хочешь кому-то помочь, первое, что ты должен сделать, прежде чем помочь, не навреди хотя бы. Хотя бы не навреди. То есть не делай кому-либо плохо. А как это можно сделать плохо? Можно сделать плохо физически, то есть навредить его бизнесу, его работе, его делу, или же сказать что-либо про него плохо. Хотя бы не навреди. Если ты уж совсем не хочешь помочь или не можешь, хотя бы не навреди. Пророк ﷺ так и сказал: если вы хотите стать хорошими людьми, не делайте плохого, не грешите. Надо начать с этого. Не с того, что ты сегодня стал хорошим и раздаешь деньги. Был такой мультик. Один богатый человек решил стать хорошим, чтобы его полюбили. Он забрался на здание и начал раздавать деньги всем. Как он раздавал? Он кидал монеты. А монеты с высоты, когда падают, это же больно, правильно? И на людей начали падать монеты, железо, на голову, кому куда, кому в глаз попадает. Он говорит, а почему, говорит, меня никто не любит? Ты хотя бы не вреди. Прежде чем стать хорошим, ты не должен хотя бы не делать плохое. Второе, ты должен говорить о людях хорошо. Вы меня даже не понимаете, насколько это важно. Когда ты о людях говоришь хорошо, мне понравился один парень, он сам не мусульманин, то есть, мусульманин как бы этнически, намаз не читает. Я для себя дахват в нем почувствовал. Он сидит и говорит про какого-то человека известного, он певец, и говорит уж про коллег своих певцов. Вот этот там певец, я этого певца очень хорошо там уважаю, вот этот такой душевный человек. Второго, у него талант большой. Про третьего, когда говорит, он с друзьями хорошо отношения поддерживает. Про каждого человека он сказал разные вещи. Почему? Потому что у каждого человека есть хорошие стороны, есть и плохие стороны.
И вот он не видит плохое, а видит в них хорошее. И действительно, когда есть плохие люди, действительно, не говоря о них плохо, говоря о них хорошо. У каждого есть хорошие черты. У каждого есть хорошие черты. Может, человек плохой, ну, зато красивый. Да? Зато красивый. У нас в одной мечети был один бабай, Камиль Абой. Матур Камиль его звали. Ну, потому что красивый был человек, Матур Камиль. Сегодня его кличка такая, Матур Камиль. Хотя бы говори, что он красивый, если он с какой-то стороны плохой, да, и так далее. Вот у каждого человека есть хотя бы говоря о нем хорошее. Ну и, соответственно, третье – делать хорошее. Делать хорошее людям. То есть реально помогать, чем ты можешь. Соответственно, когда мы приходим в судный день к Аллаху Субханаху ва Тааля, Аллах Тааля нас спрашивает. Я, говорит, болел, а ты меня не навестил. Аллах Тааля скажет. Я болел, а ты меня не навестил. Я хотел есть, а ты меня не накормил. Я хотел пить, а ты меня не напоил. И человек спросит, о Аллах, как же так? Ты же не болеешь, не кушаешь, не пьешь. Как я мог тебе это все дать? Он говорит, мой раб болел, а ты его не навестил. Мой раб был голоден, а ты его не накормил. Мой раб хотел пить, а ты его не напоил. Аллах Тааля вот таким образом нас спросит. Потому что поддерживание связи с братом-мусульманином, помогать ему – это поддерживать связь с Аллахом. Помогать мусульманину – помогать тому, кого Аллах Тааля любит. Кого Аллах Тааля любит. Раньше, вот мы уже понимаем, дорогие друзья, что сейчас, если рядом с нами будет сидеть сын мэра, например, да, мы же будем ему помогать, правильно? Правильно? Зачем мы будем ему помогать? Чтобы отец его к нам благосклонно отнесся. Правильно? Даже были такие примеры. Отцу одного такого большого человека люди помогали в надежде, что сын будет им помогать. А он ничего подобного. Он не помогал. Но помогали отцу, чтобы как-то приблизиться к сыну. Вот здесь то же самое. Когда мы помогаем мусульманину, мы приближаемся к Аллаху Тааля. Помогаем тому, кого любит Аллах Субханаху ва Тааля. Также, дорогие друзья, очень важно, когда мы делаем какие-то мероприятия, например, там свадьбы, маджлислер, надо приглашать туда разных людей. Мы чаще всего делаем закрытые мероприятия, то есть только для своих. Правильно ведь? Там, для друзей, кого знаешь, там, кто проблемы не создает, да? Кто особо не болтает там, кто с хорошими подарками придет уж. Особенно это свадьба, когда касается. Правильно, сейчас уже все прагматика, везде все просчитано уже. Давным-давно. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал. «Ма мин муслим ягрису гарсан, илля кана ма укиля минху лаху садака». Если человек справляет свадьбу, он говорит, то, что съели на этой свадьбе, то это будет садака. Ему садака будет. То, что съели на этой свадьбе, за этим столом. «Вама сурика минху лаху садака». И то, что украли в этом маджлисе, тоже садака. Когда много людей собирается у тебя дома, может что-то пропасть. Да? Ложки пересчитываешь там. Иногда, пересчитываешь. У меня тоже вещи пропадали. Так, не сейчас, а в детстве, когда к нам приходили гости с детьми, а у нас у детей вещи пропадали. Ну, их дети, конечно же, уносили. Так скажем. Значит, вот я сейчас знаю, что это садака, оказывается, было. «Вама акаля суб'у минху фахуа лаху садака». И если хищные животные будут есть там, то есть, что-то упадет, например, да, как в мультфильме. Волк придет, под столом будет есть, да, это будет садака. Это будет садака. «Вама акалят ат-тайру фахуа лаху садака». И то, что птички клюют с этого маджлиса, с этого стола, это тоже будет садака. «Валя язрауху ахадун илля кана лаху садака». Кто бы что-нибудь не взял с этого стола, маджлиса, все это будет садака хозяину. Поэтому очень важно приглашать туда действительно разных людей. Потому что ты будешь получать саваб. Это будет для тебя садака. И это как раз будет помощью. И пророк ﷺ даже говорил, когда вы справляете какие-то мероприятия, говорит, это мероприятие будет неправильным, этот маджлис, если туда не придут бедные. Если туда не придут бедные.
А ведь это очень важно. Сейчас, вот мы сейчас, например, бедных не видим. Почему? Потому что между собой только общаемся. Только между собой. Богатые общаются только между собой, только между богатыми. Приглашают друг друга только самих себе подобных, так скажем. А что получается в итоге? А в итоге люди отдаляются друг от друга. Появляются классы в обществе. И появляются недопонимания. И появляется ненависть. Появляется ненависть в обществе. Вот поэтому, дорогие друзья, помощь друг другу – это помогает нам дружить. Помогает нам избавиться от ненависти. Помогает нам дружить с соседями, с родственниками. Избежать ненависти и избежать зависти. Потому что это тоже очень важно. Все складывается из мелочей, дорогие друзья. Все складывается из мелочей. Абсолютно все. Не надо думать, что вот эти все вещи, они такие простые, например, да? Бывает иногда, например, у человека есть дом. И рядом с этим домом кружат незнакомые люди. Хороший сосед всегда позвонит и спросит, скажет, вот рядом с твоим домом кто-то ходит. Еще лучше выйдет и скажет, вы кто такие? Почему здесь кружите, правильно? А если ты завидуешь этому соседу, а потому что он его высокий забор, в гости не приглашает, не помогает тебе, ты что скажешь ему, да? А там сзади забора, там есть дырка. Правильно? Он же сам ничего плохого не сделал, только помог. Или выходит и говорит, они пока ушли, вернутся в 10 часов вечера. У вас есть время. Да? Вот поэтому вот эти мелкие вещи, о которых мы сейчас говорим, помогают нам избавиться от больших неприятностей в будущем. К самим же себе все это помощи возвращается. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.